Сәлем. Мин Зилә булам. Мин Казаннан. Инде 7 ел буе гаиләм белән Регенсбург шәһәрендә яшибез. Регенсбург Алманиянең Бавария җирлегендә урнашкан. Сезне кыска гына экскурсияга чакырам. Изге Петрау соборының ике калалары. Һәр берсе 105 метр биеклектә. Баварияда бердән-бер готик стилендә төзелгән чиркәү. Регенсбургның визит карточкасы булып санала. Шәһәрнең көнчыгыш өлешендә сакланып калган таш капка өлешләре монда 2нче гасырда Рим легионерлары урнашкан булуын тасвирлый. 18нче гасырларда бу йортта кунакханә була. Таныклы алман шагыйре Йоган Вольфганг Гёте 4 төн шунда куна. Регенсбургта 12-14 гасырларда төзелгән биналар һәм йортлар бик күп. Урамнарыннан йөргәндә шул чорларга сәяхәткә барып кайткан сыман буласың. Таш күпер Штайнебрюке борынгы төзелеш сәнгате үрнәге. Урта гасырларда 8нче дөнья могҗизасы исемен йөртә. Бу күпер тиз төзелеше белән танылган. 1135 елда төзелә башлый, 11 ел эчендә төзелеп бетә. Регенсбург Бавария җирлегенең көнбатыш өлешендә Реген белән Дунай елгалары кушылган җирдә урнашкан. Үз заманында ышанычлы порт була. Ел әйләнәсендә эшли торган су сәүдә юлы нәкъ менә шунда үтә. Ике мең 2006 елда ЮНЕСКО берләшмәсе шәһәрне үз канаты астына ала. Күп кенә биналар яңартыла, урамнар төзелә. Туристлар өчен барлык уңай чаралар тудырыла. 2011 елдан башлап чит ил туристлары өчен шәһәр ачыла. Пандемия вакытына чаклы бу урамнарда тормыш гөрләп тора иде. Кафелар тулы кеше, музыка. Бүгенге көннәрдә бикле кибетләр һәм өленгән йозаклар бераз күңелне төшерә. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Регенсбург шәһәренә рәхим итегез.